Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Кемнәр шушы көннәрдә гомер бәйрәмнәрен билгели, без сезнең һәммәгезне ихлас күңелдән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек белән тормышны яратып, һәр көнне игелекле гамәлләр кылып, якыннарыгыз ирешәсендә бәхетле яшәгез дибез. Ә хәзер әйдәгез, безгә килгән котлау хаты белән танышабыз. Хөрмәтле Саба дулкыннары телерадио компаниясе хезмәткәрләре, сезнең телевидение тапшырулары аша кадерле әтиебезне туган көне белән котлап, җыр ишеттерәсебез килә дип башлана котлау хаты. Көйек авылында гомер кичерүче әтиебез Ибрахимов Кафил Исмәгыйль улы шушы көннәрдә үзенең 65 яшен билгели. Үткән тормыш юлын бик күпләргә үрнәк итеп куярлык аның. Ул безнең гомере буе эштән кайтып кермәде. 12 ел колхозда, 38 ел Иләбер ПМК мелиорациясында тракторчы булып эшләде. Эшен бик яратып, җиренә җиткереп башкарды. Аның техникасы бер кайчан да ватып тормады. Әтиебезгә яхшы һәм намуслы хезмәте өчен Татарстанның ат казанган механизаторы дигән мактаулы исем дә бирелде. Гаиләдә дә әтиебез безнең яраткан якын кешебез. Аның белән тормышта үзеңне гел бәхетле тоясың. Алар әниебез Римма белән 42 ел бергә пар канатлы булып, гомер юлыннан үтеп баралар. Безне бик яратып, сөеп, кадерләп үстерделәр. Олы тормыш юлына аяк бастырдылар. Инде без дә үстек, буйга җиттек. Хәзер үз гаиләләребез бар, өйләндек, балаларыбыз үсә. Төп йортка, әти-әни янына кунакка килүләре гел дә шундый рәхәт. Исән-сау гына яшәсеннәр, авырмасыннар. Әтиебез, әтей, сине туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа озын гомер, шул гомереңә җитәрлек ныклы сәламәтлек, гаилә учагының ялкынын сүндермичә, гел шат яшә дибез. Без сине, әтей, бик яратабыз. Изгелекнең саф өлгесе булып, син торасың әти тормышта. Әти диеп дәшәр кеше булгач, рәхмәтле без шушы язмышка. Нинди генә эштә эшләсәң дә, намуслы узды хезмәт юлларың. Безнең өчен якты маяк синең тормышыңда узган елларың. Син булганга, әти, без бәхетле. Син булганга якты көнебез, безнең белән син дә бәхетле бул. Иң кадерле, якын кешебез. Иң изге теләкләр белән әниебез Римма, улларың, киленнәрең, оныкларың диеп тәмамланды котлау хаты. Көйек авылында гомер итүче, туган көнен бәйрәм итүче Ибрахимов Кафил Исмәгыйль улына ихлас матур теләкләр бездән дә барып ирешсен. Якыннарыгыз язган котлау хатындагы һәр изге теләктә тормышка ашсын. Балалар янәшәсендә, төп йортта, төп нигездә пар канатлы булып, балаларыгызны каршылап, алар белән матур бәйрәмнәрдә бергәләп бирелеп, бик озак еллар, сөенечле елларда яшәргә сезгә насыйп булсын. Озын гомер, саулык, сәламәтлек телибез. Ә хәзер якыннарыгыз сораган җырны туган көн бүләк итеп, кабул итеп алыгыз. Гомерләр балкышы, яшьлектә дисәләрдә, чигәләргә салкын җилләр, карлар сибеп исәләрдә, әле бит әле генә, иң матур мәле генә, яши башлаган кыз кебек, шат булып тәмән генә. Әй гомер бир, вакыт бир, тагын бер балкырга, йөрәктә кояш чыгып, таң булып атарга. Әй гомер бир, вакыт бир, тагын бер балкырга, йөрәктә кояш чыгып, таң булып атарга. Үкшәләргә басып килеп, балалар үсәләрдә, йөрәгем яшь йөрәгем, ничә яшь бирсәләр дә, әле бит әле генә, иң матур мәле генә,
яши башлаған біз кебек шоқ біліп тәмінігіне. Ей ғұмыр бір уақыт бер, тағын бер балқырға, үйректе құяш шығып, таң болып атарға. Ей ғұмыр бір уақыт бер, тағын бер балқырға, үйректе құяш шығып, таң болып атарға. Күттер шоқ дүниясында жиннәріні сызғанып, әйленіп қарағанда тұрмас үшін қызарып, әлі бит әлігіне, иң матур мәлігіне, яши башлаған біз кебек шақ біліп тәмінгіне. Ей ғұмыр бір уақыт бер, тағын бер балқырға, үйректе құяш шығып, таң болып атарға. Ей ғұмыр бір уақыт бер, тағын бер балқырға, үйректе құяш шығып, таң болып атарға. Үйректе құяш шығып, таң болып атарға. Үйректе құяш шығып, таң болып атарға. Жырлы бүләк тапшыруының бүгінгі шығарылышы ақырына якынлашты. Якыннарыгызны котлап безгә хатлар языгыз. Без аларны сез китереп биреп тә, электрон адрес белән дә, телефоннан шалтыратып та кабул итәбез. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.